Безнең авылыбызга 175 ел, без Яңасал авылында басып торабыз. Бу минем ата-бабамнар нигезе. Монда менә монсы бабамның әтисенең нигезе, менә монда инде әтиемнең нигезе иде, менә монда 2 этажлы таш йорт бабамның нигезе иде. Бу йортны инде үзем төзедем, һәр кеше үз гомерендә бер йорт төзи икән. Безнең нәселне инде Себердә юкка чыгарганнар, алар бик зур байлар булганнар. Мәсәлән, бабамның энесенең хатыны, эш кызы, улы Себердә үлеп калганнар. Бу инде минем әле әйбернең җыела торган урыныгына, әле монда системалар рәвештә куелмаган, бу склад кебек кенә. Монда инде менә шундый күренеш, Тукай заманындагы чемоданнар бар монда. Аларның һәрберсе үз урынын табыр дип уйлыйм инде мин. Менә авыл җирендә кулланган эш кораллары. Менә кешеләр бик кызыксыналар. Менә алар һәрберсе миннән сорый, менә бу абый нәрсәгә кирәк? Без моны беренче тапкыр күрәбез дип инде. Менә бу арыш урганда, арыш егылмасын өчен көлтә ясаганда шунда кулланылган әйбер. Аңа чалгыны кигерәләр дәген, менә шулай ул арыш аумый. Безнең бит печән җыгылып кала чалгыгына чапканда. Ә моның белән арыш аумый, ул бер яссылыкта ята дагын, аны әбиләр көлтә итеп урып баралар. Менә шулай кулланганнар. Аны инде кайберсе сәнәкме бу, тырма бу дип сорый. Менә шундый бик сирәк әйберләр сакланыла инде монда. Менә йортның бу өлешен инде мин уйладым. Әби бабамнар 100 ел элек ничек яшәгән, шулай итеп киендереп куярга. Менә бу көзгеләр барысы да революция хәлселгән, ясалган. Бу өстәлләр, урындыклар барысы да байлар заманындагы, Париждан кайткан сәгать. Монда, мәсәлән, шул замандагы китаплар, шәмдәлләр, монда менә мәсәлән, бу шул чордагы әйберләр, менә бу алты аяклы тимер карават, шул талаулардан калган. Менә бу минем әбиемнең әнисенең күлмәге, аның булган эш кызы, шул сәбәпле менә эш бала итәге монда. Эш бала итәге, аны кайбер кеше ялгышып бал итәк ди, бал итәк түгел, бала итәге ул. Монда инде менә безнең шәҗәрә, менә шул чорда тегелгән тукымалар, булар барысы да шушы безнең әби бабайлар заманындагы әйберләр инде. Менә мин инде монда тагын әле менә бер карават куеп, стәл куеп, туганнарым килгәндә чәйләр эчертеп, шулай әби бабайларны искә алып, шулай итәргә дип хыялланып йөрим инде. Бабаларыбыз инде безнең менә укымышлы да булганнар, укыган, язганнар, диннәрен дә тотканнар, күңел дә ачканнар. Менә бу шул чордагы патефоннар, әле алар хәзер дә эшлиләр. Аларны эшләтеп җибәреп була менә. Менә шул чәйләр эчкәндә музыкалар тыңлап, элекке моңнар белән моңланып утырырга дип хыялланам инде мин. Монда инде минем музеемның археологик өлеше. Әле мин аларны шулай бүләгенә башладым урын-урыны белән. Менә монда инде бик борынгы чырлар, монда инде төрле моллюскларның отпечаткалары бу ташларда күренә. Булар инде бозлык чыры, мамонтлар заманы 15 мең ел элек. Монда 15 мең ел элек бозлык килгән. Бозлык үзе монда ук килеп җитмәгән, әмма аның салкыны монда килгән. Камының теге ягына ул бөтенләй чыга алмаган. Шул сәбәпле камының теге ягында яшеллек булган кара туфрак, бу ягында салкын булган үлән үсмәгән көлсу туфрак. Менә монда ташка әйләнгән әйберләр, агачлар һәм башкасы. Монда инде минем ташка сыр әйберләре. Менә мәсәлән, бу балталар инде булар приказанский культура дип, Казан буе культурасы, буларга 3000 ел бу балталарга. Менә монда шушы балталарны эшли торган инструментлар күрсәтелгән. Һәм без аларның ничек эшләгән технологияларын беләбез. Һәм менә монда тагын бер хәзинә бар. Ул хәзинәне инде су калаганда тирәнгә ереп чыккан. Ул хәзинәдә бар 5 урак. Бу татар ураклары, алтын урдачыр ураклары, 750 ел бу уракларга. Һәм рус галимнәре язалар, татар ураклары бик практичный диләр. Чөнки рус ураклары түгәрәк. Булар камылны бәрмәй камылга, камылны кистерә. Булар белән эшләү бик җиңел. Шул ук хәзинәдә бар иде чалгы менә, чалгы. Шул ук хәзинәдә бар иде пычкы, булар алтын урдачыр пычкылары. Менә мин үзем балталар коллекциясе шисем килә. Менә бу 11 гасырның эш балталары.
Менә булар. Менә булар 14-нче гасырның сугыш балталары менә булар. Булар Болгар чыры балталары. Алар һәрберсенең үзенең аңлатмасы бар. Менә монсы коллекциядан табылган 750 ел элек эшләнгән аркылы балталар. Күрәсезме, алар нинди сыйфаты булган? Бер нәрсәне дә уйлап тапмаганнар. Менә мәсәлән, бик борынгы балталарның менә шул чырның балтаның ватыкларын да табабыз инде без. Менә бу 1000 ел элек табылган үлчәү системасы, менә бу гирләр барысы да, менә аның үлчәү киянтәсе, менә аның пинцеты. Әмма үлчәү системасы төрле-төрле. Бу безнең хәзерге инде 10 грамм, 20 грамм, 50 грамм, 100 грамм, ул шундый десятичный система, элек татарларда бер мыскыл. Менә мәсәлән, бу бер мыскыл, бу 2 мыскыл, бер мыскыл 400 грамм, 800 грамм, 1200 грамм. Мәсәлән, бер мыскылны 100-гә тапкырласаң, 400 грамм була, һәм 400 грамм инде ул бер кадак. Мәсәлән, 4-не 4-кә тапкырласаң, 16, ул пот була. Менә без теге 16 килограмм бер пот дибез бит. Ул татарның үлчәү системасы. Шул сәбәпле менә монда 7 гир. Ә менә монда шундый 7 гирләр 4 рәт тора. Шул бер авырлыктагы. Менә татарларда мыскыл, кадак, пот системасы булган. Хәзерге система инде ул Европадан алынган, ул инде государственный стандартлар буенча эшләнгән теге десятичный исчисление дип әйтәбез инде без. Менә бер нәрсәне дә уйлап тапмаганнар. Менә монда тагын бер кызык әйбер бар. Менә мәсәлән, бу әйбергә 100 ел, һәм менә бу әйбергә 1000 ел. Буларның функцияләре шул берүк булган. Бу чыра куя торган әйбер. Менә монда мәсәлән, чыраны былай куйсаң озак янган, былай куйсаң тиз янган, былай куйсаң уртача янган, һәм монда нинди зурлыкта чыра бар, һәрберсе сыйган. Моны монда агачка куялар, һәм борынгылары менә монда инде бер нәрсә дә юк. Бу 100 ел гына моңа. Һәм менә борынгыларында тишекләре бар. Менә монда асып куйганнар балчык савыт, янып, янган күмер чөп пожар чыгармасын өчен. Менә борынгылаклары сыйфатлырак һәм теге уңайлырак һәм уйланыбрак эшләнгәнрәк. Менә булар 1000 ел узган һәм бер нәрсә үзгәрмәгән. Менә монда минем бик күп йозакларым бар. Йозаклар. Менә мәсәлән, ул вакытта әле пружиналар шушындый гына булган. Ул вакытта әле кырычның нәрсә икәнен белмәгәннәр. Һәр пружинаның үзенең бер ачкычы бар. Һәр ачкычның үзенең бер сире бар. Менә мәсәлән монда, менә моның мондый сер. Менә монсыныкы мондый сер. Менә алар бик күпләр. Менә мәсәлән, бик кичкенә ачкычлар булган, менә аның йозаклары ачкычлар. Һәм бик шундый серле ачкычлар булган. Менә монда 4 пружина, бик теге шундый ача алмый торган пружиналар булган. Һәм әйтәсем килә, йозаклар бик күп табыла. Менә аларның күрәсез, кичкенә генә шундый үлчәрлек әйберләр дә булган, һәм сакларлык әйберләр дә булган. Аларның байлыклары булган, алар бик бай, яхшы яшәгәннәр. Менә бу зур-зур чылбырлар. Булар Алтын Урда чыры чылбырлары һәм аның кызыгы, алар аны ябыштырганнар. Бу электросварка түгел, бу кремниевый сварка. Алар аны кыздыралар, шунда кумны сибәләр дә кысып куялар да һәм кыскач кремнийның температурасы зурайып, тимерне эретеп, ул аны ябыштырып куя. Менә алар шушы борынгы чырда ук инде шушындый чылбырлар эшләгәннәр. Буларга 750 ел. Менә шушы суккалаганнан чыккан хәзинә бу. Моны инде миннән бик күпләр сорадылар. Хәзинә бүленмәй, бер элементы да таралмый. Шуңа күрә ул монда саклана.